Рөстәм Миннехановны балалар каршы алды. Алар яңаша яңгыраштагы җырлар әзерләгән. Бергәләп фотога да төшәләр. Соңыннан президент кунаклар өчен әзерләнгән мәйданнарны карап чыкты. Халык белән аралаша. Быел Татар мәдәни фестиваленең 5нче юбилей елы милли китапханәдә үткәрелә. Чөнки бу яшьләрнең җыелу урыны. Монда һәр вакыт тормыш кайный ди оештыручылар. Тәкъдим иттек китапхана белән бештәргә. Белмим ничек әле булыр, чөнки китапхана бит инде тыныч урын. Ләкин минемчә монда бар шундый файдасы, монда бик компакт бер урында инде. Минең өчен таbii зор шатлык, әле заманча татар музыкага мондый урын күбрәк урын бирәләр, чөнки ул бик мөһим безнең өчен. Татар теле için big mühim. Акбуры төркеме инде 10 ел фолк-металл жанраша татар моңнарын халыкка җиткерә. Бүген дә алар дистәдән артык җыр башкарды. Халык җырлары менә мондый стильдә әйтим инде, юнәлештә күбрәк кабул ителә яшьләр белән. Әйбәтрәк кабул ителә. Сагынып килдек инде без монда, бик көттек. Яңлыйлар, тыңлыйлар, алар безнең белән җырлыйлар. Бик тәҗрибәләр шунда. Монысы инде 360 градус форматындагы кече сәхнә күргәнебезчә, биредә җырчыларны һәр яктан карап була. Бүген биредә рэп, поп музыка кебек стильдәге җырлар башкарылачак. Шулай ук тамак белән җырлаучы Шалама триосы чыгышы да көтелә. Яшьләргә татар җырларын төрле стильдә тыңлау ошый, һәр төркемне алкышлар белән каршылыйлар. Бу фестиваль аларны берләштерә. Татарча бит инде безнең яраткан рок, вообще бүтән направление. Минем өчен яшьләр өчен самый үзе. Тимур Ямалов, Сабина Кучаева, Лилия Сабитова, Илгиз Бәйрәм төнгә кадәр дәвам итәчәк. Башкала халкы һәм килгән кунакларга Казан тарихы һәм легендаларга нигезләнгән мультимедияле шоу да әзерләгәннәр. Шулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.